Бөтә дөнья башкортлары корылтайы тарафынан оештырылган йыйынтиктәрендә ел башынан республикабызның төрле төбәгендә 20 олы кыр үтте. Йыйынтиктәрендә халкыбызның тарихын, нәсел тамырларын, телен һәм мәдәниятен хаклау, үстерү, яшь буынды ошы рухта тәрбияләү кебек мөһим мәсьәләләр һәм башкорт халкының артабанғы үсеш стратегиясе юллары барланды. Башкорт үзенең шәҗәрәһен, үзенең тарихын белергә тиеш һәм ошо зур эштә таянырлык оешма булырга тиеш. Һәм әлбиттә без ошо хәрәкәттә катнашучыларга бик ыңгай карайбыз, чөнки улар күптән инде туган як түрәнүчеләр буларак, курултай вәкилләре буларак күптән бу эштә алып баралар инде, хәзер бу система формасында юнәлтелде бит инде. Шуның өчен бүген менә осрашып, йыелып, менә әле артабан эш дәвам итәсәк. Ыру йыйындарында халык үз нәсел ебен барлау, шәҗәрә төзү менән бер рәттән үз төбәгенә хас кәсеп шөгыль, кул эшләрен, борынгы кием өлгеләрен дә искә төшерде. Һәр йыйындың йөрәге булган күргәзмә залдарында халкыбызның сагу һәм бай матди мирасы урын алды. Безнең кортайлар нәнәләр собата киеп йөргәннәр. Шушы бер атнага берничә пар собата кирәк булган. Шуңа ир заты собата үргән. Әлеге заманда ир затлары андый менә бер генә бабай, Сәти бабайыбыз бар иде, ул менә мине өйрәтеп калдырды. Үзе теге дөньяга китте инде, но аннан өйрәнеп калып, әлеге заманда менә Нуриман районында бер единственный кеше генә шушы собата үрәм. Ырыудар йыйынының пленар өлешендә корбашлыктары хөкүмәт органнарының рәсми вәкилләре, тарихчы галимдар менән берлектә башкорт халкының киләсәген билдәләрдәй анык программа һәм рәсми актлар кабул итте. Бу инде безгә шундый мөмкинлек бирде, үзебезнең башкорт икәнебезне, гайнә башкорт икәнебезне тирәнтенрәк өйрәнергә, мәдәниятен, тарихын саклап калырга, һәм инде саклап калырга гына түгел, менә үзебезнең башкортлыгыбызга горурлык хисе уятырга, рухландырырга. Сара сиктәрендә борынгы башкорт авылы Кандыры Төмәкәйдә ырыудар ташын асу тантанаһы үтте. Олы корга йыелу борындан килгән йола. Элек ырыу ара йыендар кайда үтһә, шул урынның исеме менән атап йөртелгән һәм кирһенсәлә булган йыендарданы урын исеменә күскән. Башкорт ырыударының сираттагы олы кәңәшмәһе быел Туймазы районының данлы Кандыракүл буенда үтә. Сара урыны осраклы хайланмаган, бында борын ата-бабаларыбыз олы кәңәшмәгә йыелыр булган. Кандыракүл буендагы каяла ырыудар тамгалары әле лә хаклана. Һәр бер ырыу үзенең йыйынын үткәреп, үзләренең шәхесләрен барлап, яңа шәхесләрен һанап, һәм үзләренең активтарын яңадан берләштереп, әүдемләштереп, ниндидер шундый дәррәү эшләп килделәр. Һәм инде менә бүгенге көндә Туймазы ерендә, Туймазы калаһында йомгаклау өлеше була. Һәм инде мин уйлыйм, бу бик мәртәбәле сара булды дип. Үзе изге йома көне ошо ырыудар ташын, такта ташын асу тантанаһы менән башланып китүе, ул ниндидер символда йөртәлер дип уйлыйм, ышанам. Ата-бабаларыбызның үз кулы менән куйган ырыу тамгаларын тергезү, ул йыендарда борын кабул ителгән бердәмлек һәм рухинлыклык килешүенең варислары тарафынан бүген янә яңартылды һәм ныгытылды дип аңларга кирәк. Гөлдәр Сафина, Ремзат Билалов, Вадим Фазлетдинов, Яңалыктар хезмәте, Туймазы калаһы.